14 июньдә башкорт журналистикаһы көне билдәләнә. Милли журналистиканың үзенчәлеге нимәлә? Ханлы осорда ул үз йөзен һаклап калырмы? Шу хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью, студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Рәсәйдән аткананган журналисты Гөлдәрә Юсупова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Гөлдәрә Гадиятовна, башкорт журналистикаһы ни хәлдә дигән сорауга җаваплар төрлесе, кемдер өметсезлеккә лә бирелә. Ә һезнең карамакка кимәл нинди бүген? Гөлсемә, бик кызыклы һорау бирдең. Ләкин мин үземдә төшенкелеккә бирелеп йөргән журналист дип исәпләмәйм. Шуңа күрә инде мин әйтермен, башкорт журналистикаһы әлеге вакытта ул бик һәйбәт, матур осыр кисерә, яңгыру осыр дип тә әйтер инем. Чөнки безнең республикала бөтә гәзит журналларда эшләй, телевидение, радиола яңгы программалар барлыкка килә һәм иң мөһиме һуңгы елларда журналистикага бик матур яшьтәр килә, өметле, талантлы яшьтәр килә. Шуңа күрә журналистика әлеге вакытта үсеш осыры кисерә дип әйтергә мөмкин. Безнең башкорт журналистикаһы, милли журналистика, шулай гына төрле конкурсларда еңү яулайдар. Тап безнең бына башкорт телендә сыккан газета, журналлар, шуңа күрә безнең башкорт телендә сыккан программалар югары баһалана федераль кимәлдә. Шуңа күрә әлбиттә өметләнәйек яхшыга, өметһез шайтан диләр бит. Гөлдәрә Гадиятовна, шулай ук Башкортстан журналистлары союзының телевидениелыгы бүлекчәсе секретаре дип әйтсәк була һәм бына ошо юлсыктан да мөгаен баһалайһыгыз инде. Мен инде күп кенә елдар ошо безнең журналистларның урындагы бүлексәһен итәкләйм һәм шулай ук бына безнең союзга ла, безнең бүлексәгә лә һуңгы елларда бик күп яшьтәр килде. Улар инде күптәрдә үгетләп кабул иттердегез сынлапта. Күптәрдә мин исламда сакырам, чөнки үзебезнең һөнәри союзда торырга кирәк, безгә һәр вакыт бергә булырга кирәк, аралашырга кирәк, союзның яңалыктарын, журналистика тормышында нинди яңалыктар бар, шуларның барыһын да белер өчен, әлбиттә, буны безгә инде мотлак үзебезнең оешмабызда торырга кирәк дип уйлайм. Һәм исламда шулай ук бына безнең союзыбыз матур яшьтәр менән тулылана. Һәм бына яңгырак кына бер рейтинг һөҗәмәләре буенча безнең республиканың журналистлар союзы ул хәтта Рәсәй кимәлендә иң яхшы эшләгән 20 оешма исемлегенә ингән. Бына шул да бит инде безнең журналистика тармагының һәйбәт күрһәткесе булып тора. Һәйбәт эшләү турында инде бына яшьтәр күп булу турында. Ә шулай да бүген бына милли журналистика нимә аяк сала дип әйтәйек һәм нимә үсешкә этәргез бирә? Нимәгә без таянырга тиешбез үсеш булган өчен? Әлбиттә, минеңсә, тәүсиратта безгә үзебезнең туган телебезне һакларга кирәк, туган телде яхшы белергә кирәк. Бына мин журналистика факультетында укытып та йөрим. Шуңа күрә инде беләм, кызганыска каршы, бына шул журналист буласак журналистлар студентлар арасында башкортса язышырга теләгән студентлар бик аз. Бына шул әлбиттә Дракаевты кара. Минеңсә инде бына шул милли журналистиканы үстерү өчен әлбиттә тәүсиратта телде һакларга кирәк инде. Телде өйрәнергә кирәк матур итеп. Шул сакта гына без әлбиттә үзебезнең журналистикабызны, милли журналистиканы һаклап каласакбыз. Ләкин мин бу осракта да мин ул аяк салусы ниндәйдер бер момент дип әйтмәс идем. Һынау инде, шулай. Һынау осыры дип әйтергә мөмкин. Ләкин был осырды уңышлы үтеп сыгыр өчен бөтә мөмкинлектәр, бөтә шартлар да бар. Чөнки шул ук журналистика факультетында ла һәйбәт белем бирәләр, студентларга әзерләйдер. Һәм бына безнең радио, телевидениегә килгән яшьтәрдә лә уларга ла өйрәнәһе кешеләр, бына остазлар безнең үзебезнең коллективта ла бик күп кемдән өлгә алырга мөмкин. Ысынлап та Гөлдәрә Гадиятовна, бына студентлар укый, белем ала, әмма студент ул әле яшь белгес, унан оста журналист яһар өчен ничек ярдәм итәргә? Остазлык мөһимме бу соракта? Әлбиттә мөһим, Гөлсемә, остазлык мөһим. Һәм мен беләгезме, Гөлсемә, хәзерге вакытта әлбиттә ул буласак журналистлар, студентлар, әлбиттә улар күпте белә. Улар бәлки безгә караганда компьютерда, төрле гаджеттарды, ниндәй сайтларда, ханлы дөньяны әлбиттә улар безгә караганда яхшы беләләр. Һәм инде ниндәйдер тема буенча ниндәйдер докладлар, сыгыштар әдәләргә булса, әлбиттә улар интернет киңлекләрендә нимә генә тапмайдар. Бына мин телевидение нигезләре һәм яңалыктар тележурналистикаһын алып барам инде университетта. Һәм хәтта бына бер вакыт минең студентларым 70-нче еллардагы яңалыктарды килтереп сыгардылар интернеттан. Инде бына шундай матур презентация менән бер студентым доклад эшләгән иде. Бына әлбиттә минең хәтта күздән яшьтәр килеп сыкты инде. Бер яктан шулай бына улар мөмкинлектәр уларга киң инде әлбиттә. Ләкин шуга карамастан мин исәпләйм, нисек кенә буласак журналист ул талантлы булмаһын, нисек кенә ул матур язышмаһын,
барыбер ул һөнәри белемен үзләштерергә тиеш. Ул журналистика теорияһын мотлак үзләштерергә тиеш буласак журналистлар. Ул жанр үзенчәлекләре, ниндәй жанр ничек булырга тиеш, темаларда ничек эзләргә, гомумән уның бына журналистның нигезләре, мораль йөзе, уның матурлыгы, бөтәһен дә улар үзләштерергә тиештәр, әлбиттә. Шуны мин әйтәм инде, студентларга мин әйтәм инде, һәр вакыт инде үзегезнең геройларга белән очрашуга барганда, төрле вакыйгаларда яктыртырга барганда, һәр вакыт матур киенеп йөрегез, һәр вакыт блокнотыгыз, ручкагыз булһын. Блокнот, ручка бүгенге заманда, ханлы заманда? Бына мин талап итәм, ханлы заман булһа ла, әлбиттә, телефондагы заметкалар дигән кушымтага ла әлбиттә язырга мөмкин иде. Ләкин блокнот һәм ручкаһыз журналист булмай инде. Мына мин шуны талап итәм. Бөтен исем фамилияларны, ниндәйдер хандарды теркәп барырга кирәк. Шулай итеп мин талап итәм, өйрәтергә тырышам журналистларга. Әлбиттә, әгәр дә ул кешене язырга өйрәтеп булмай, журналист булырга инде. Әгәр дә кешедә ул юк икән, журналист халаты, ул инде нисә ел укыса ла инде, ниндәй генә вузларда укыса ла ул булмаячак. Ләкин инде шул ук вакытта ниндәй генә һәләтле журналистмын дип йөрмәһен студент, мин моны шәп журналист буласакмын дип инде барыбер ул моны шул мотлак югары белемде алырга тиеш. Нигезләрдә алырга тиеш. Шулай да Гөлдәрә Гатиятовна, безнең бына үзебезнең коллегалар арасында ла бит башка юнәлештә, башка факультетта, хәтта башка техник вузларда укыгандар да бар. Әйе, ундайдар да бар, һәм бына мин инде белүемсә, күп кенә коллегалар, улар техник вузлардан һәм башка юнәлештәрдә укып килгән коллегалар, улар шулай ук уңышлы эшләйләр. Әйтәләр инде, бәлки ситтән килгән кеше ул журналистика менән тәрәнрәк кызыксына, үзенең инде яңа профессияһын ныграк үзләштерергә тырыша, һәм шулай ук инде бuna һәйбәт кенә һөдемтә килеп сыга. Ләкин барыбер шул журналист һөнәрен үзләштерүгә җитмәй дип мин исәпләйм. Мин үзем инде үз вакытымда Мәскәүдә журналистика факультетын бетергән кеше буларак, илдең төп вузында, Мәскәү дәүләт университетында мин шулай исәпләйм. Гөлдәрә Гатиятовна, бына һез сынафта илдең төп вузында, төп журналистика факультетын тамамлаганһыгыз. Ул ниндидер программа буенча булдымы? Гомумән бына бүген ошондай тәҗрибәне бүгенге шартларга күчереп, Башкортстанда ошондай максатлы рәвештә милли кадрдар әзерләп булырмы һезнең уйлыйсыз? Бәлки шулайдыр да. Был һорауды миңа еш кына бирәләр. Ысынлап да, бына Совет заманында, 75нче елда КПСС Үзәк комитетының шундай карары сыккан, безнең илдә милли журналист кадрдары әзерләү турында. Һәм ул документта язылуынча, бына төрле республикалардан журналистикага һәләте булган, укуда һәйбәт өлгәшкән студентларны югары илдең төп вузларына ибәргә, Мәскәүгә һәм ул вакытта Ленинградка шунда ибәргә дигән карар чыгарылган булган. Һәм шул карарга ярашлы бына милли республикалардан бына күп кенә студентлар минең тиһтердәрен без Мәскәүгә барып укыдык. Шундай мөмкинлек булды. Һәм хатта бына шул КПСС-тың бына ошо КПСС Үзәк комитетының ошо карары турасында һорау, ул мотлак безнең журналистика теорияһы буенча предметта өйрәнгәндә ул экзаменда мотлак ошо һорау була торгайны. Инде төбәкләрдә, инде республикалардан булдыгыз һезнең курста? Ул вакытта әлбиттә күбрәк Союз республикаларынан, бу да минең дусларым Душанбе, Таҗикстандан, Казакстандан, Әрмәнстандан, Азербайҗандан, бөтә республикалардан да, һәм әлбиттә үзебезнең Рәсәй биләмәләрендәге шулай ук ул вакытта Чечен-Ингушетия, хәзер инде Чечен республикаһы, Ингуш республикаһыннан, Пенза өлкәһеннән курсташларыгыз аралашабызмы? Әлбиттә, аралашабыз. Бuna нинди бәйләнештәр урынлаштырыла, шулай бит? Шулай. Бер вузда уку аркаһында гына. Димәк, бүген дә ошо тәҗрибәне кулланып булыр инеме? Милли кадрдар тәрбияләр өчен. Минеңсә, бына ошо тәҗрибәне бәлки хатта тергезергә лә кирәктер сынапта. Ул бик матур тәҗрибә. Сөнки бына 3нче курс беткән студентлар киреннән Мәскәүгә барып, без киреннән бит 3нче курска утырдык. 6 ел укыдык. Мин еш кына шаяртам. Мин медиктар кебек 6 ел укыдым дим инде. Ләкин үкенерлек түгел. Сөнки ул бик файдалы буласак профессиясе, ул бик фәһемле еллар булды әлбиттә. Гөлдәрә Гатиятовна, һез яңалыктар редакциясендә эшләйсегез һәм шул вакытта һезнең бер китабыгызда басылып чыккан һәм Язучылар союзы агзаһы, кемдер берәү әйткән, журналистика ул аяк өстә язылган әдәбият дип. Бuna һезгә әдәбиятта үз һүзегездә әйтергә журналистика нисектер камасаламаймы, әллә киресенчә терәк булып торамы? Ярдәм итә дип уйлыйм. Безнең инде шундай фикер бар редакциялар инде. Әгәр дә моны килгән яшьләрдән һорайдар,
Инде шигырь язаһыңмы дип, шуның соң инде эшкә килгән кеше бит инде шатланып китә. Агайлар, апайлар, шигырь язам ди инде. Бездә инде шул шигырь яза уйлыйлар инде. Ул журналист булып эшли алмай дип уйлыйлар инде. Нисек шигырь да яза, журналист та булып эшләй. Мин хәзер шаяртып һәр вакыт көләм инде. Мин исбатланым, журналист һәм шагыйрә булып та бер юлы мөмкин, әлбәттә. Ләкин булар ике төрле юсык, улар бер-беренә камасауламайдар. Шул нисектер параллель рәвештә китеп барлар. Әлбәттә, минең профессиям ул ярдәм гына итә. Чөнки бына мин бик күп командировкаларда булдым. Башкортстанда аркырыннан буйга йөреп сыктым дигән һәм хакланып, кешеләренә, табигатенә хакланып. Әлбәттә, моны шу хаклану тойгылары инде шул мотор хисләрем минең шигырьләремдә әлбәттә сагыла. Шуның соң снапта менә мин 55 яшькә яшьтә әйтәм инде. Үземнең тәүге китабымды сыгардым. Ул башкорт энциклопедиясында сыкты инде үз нәшер менән. Монда шул күп кенә шигырьләрем инде киләсәккә хат язам дип атала ул китабым. Һәм аны менә башкорт җәмәгатьчелеге бик һәйбәт кабул итте. Һәм хәзер инде менә Алла бирһә китап нәшриятендә тагыла бер кул язма сыгып килә, ләкин аңламса ул инде бuna бернисә шагыйрьнең тупланмаһы буласак инде бuna шунда йыйынтык буласак. Бuna быел көз ул дөнья күрер дип ышанабыз. Түземһезлек менән көтәбез. Әлбәттә, әйе, рәхмәт, үзем дә көтәм. Шулай бuna күңелле генә вакыйгалар булып тора иҗат тормышында минең. Гөлдәрия Гатиятовна, без һеҙҙең менән үҙебеҙҙең һөнәри байрамыбыҙ алдынан осраштык. Башҡорт журналистикаһы көнө алдынан. Хеҙмәттәштәрегеҙгә, ҡәләмдәштәрегеҙгә әйтер һүҙегеҙ, теләктәрегеҙ бармы? Әлбәттә, бөтәһен дә байрам менән ҡайнар ҡотлайым. Ысынлап та был инде беҙҙең хәҙер көтөп алған байрам. Һуңғы йылдарҙа медиа йыйындар уҙғарыла башланы бит инде. Хәҙер һәр журналист ошо 14 июньде көтөп ала бына шул медиа йыйын өсөн дә. Һәм ғөмүмән ул ысынлап та беҙҙең өсөн ул оло байрам. Тик иҫәнлек, һаулыҡ теләйем үҙемдең коллегаларыма, ижади уңыштар һәм әлбәттә берҙәм булайыҡ үҙебеҙҙең милли журналистиканы үҫтереүҙә. Бер төптән эш итергә кәрәк. Өмөтһөҙлөккә бирелмәйек. Өмөтһөҙлөккә бирелмәйек. Телебеҙҙе, үҙебеҙҙең милли мәҙәниәтебеҙҙе һаҡлайыҡ. Һәм әгәр ҙә мөмкин булһа, бер шиғыр бар. Әлбәттә, мөмкин, Гөлдәрия апай, көтәбеҙ. Мин үҙемдең хеҙмәттәштәремә арнап күп кенә шиғырҙар ҙа яҙғаным бар инде. Уны бер яңы йылға арналған шиғырҙы клип төшөргәйнек беҙ яңы йылдан инде. Шул минең яңы йыл. Ярғылған. Бүтән онда коллегаларым ҡатнашты. Шунан һуң бер шиғырҙа йыр дип тә йырлағаныбыҙ бар, ул бик күптән инде. Бына тағы ла бер шиғырымды уҡып китәйем әле. Бына был беҙҙең редакцияға арнала инде минең иң яҡын коллегаларыма, башҡорт редакцияһында эшләгән. Һәм ғөмүмән беҙҙең яңылыҡтар хеҙмәтендә эшләгән бөтә коллегаларға ла. Ҡултамғабыҙ Башҡортостан, яңылыҡтар хеҙмәте, һөнәребеҙ сағыу итеү, экрандағы һүрәтте, бурысыбыҙ телде һаҡлау һәм юғалтмау намыҫты, тапшырыу килер быуынға бөгөн яҙған тарихты. Булмышыбыҙ, илебеҙҙең беҙ ябай ул ҡыҙҙары, рухиәт таянысыла һәм сағыу йондоҙҙары. Бына шундай шиғыр. Һәр ваҡыт йондоҙҙар булып ҡалайыҡ. Сағыу йондоҙҙар үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың таянысы булып ҡалырға яҙһын. Ҙур рәхмәт һеҙгә, Гөлдәрия Ғәтиәтовна, һәм әлбиттә ихлас күңелдән Рәсәйҙең атҡаҙанған журналисы тигән лайыҡлы исем бирелеүе менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Ижади уңыштар һеҙгә артабанда. Ҙур рәхмәт, байрам менән. Хөрмәтле тамашасылар, Рәсәйҙең атҡаҙанған журналисы Гөлдәрия Йосопова менән Башҡортостан журналистикаһы тураһында һөйләштек. Һау булығыҙ.